эфирден алыклар вакыты студияда Алина Хасаншина. Яшьләр үзәгендә әниләр көнен бәйрәм иттеләр. Әниләр өчен без һәр чак бала. Алабызда Михаил Земляновны искә алдылар. Ел сайын ноябрьнең соңгы якшәмбесендә илебездә әниләр көне билгеләп үтелә. Бүген Россия президенты указы белән 1998 елда ана статусын намус белән йөртүче миллионлаган Россия хатын-кызлары хөрмәтенә гамәлгә куела. Быел ул 27 ноябрьгә туры килде. Шул уңайдан калабызның яшьләр үзәгендә хәрби операциягә чакырылганнарның әниләрен һәм аларның балаларының әниләрен хөрмәтләделәр. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Яшьләр үзәге фойесында әлмәт әниләре үз тәҗрибәләре белән уртаклаша. Кемдер менә дигән кул эшләнмәләр ясый, икенчеләре сөт ризыклары җитештерә, өченчеләре матур булырга өйрәтә. Шулай ук балалар өчен кызыклы һәм файдалы мастер-класслар да үтә. Булар барысы да бирегә килгән әниләр һәм аларның бәбиләренең күңелен күтәрер өчен эшләнелә. Мин үзем тегүче, минем кызым бар и кызым булган өчен шушы бүтән әйберләрне мин ясыйм. Bu мероприятие бик әйбәт, азнакайдаларда да шундый мероприятиялар үтсә, әйбәт булыр иде. Тормышта нинди генә хәлләр булмасын, сәламәтлекне кайгырту кирәк. Сәламәт әни генә сәламәт бала тәрбияли ала. Шуңа күрә программага калабыз табибларыннан файдалы лекцияләр дә кертелгән. Хатын-кызлар каршында онколог һәм отоларинтолог чыгыш ясады. Безнең шушы бинада ярминкә үтә. Безнең хатын-кызларыбыздан һәм менә шушы матур залларда инде без табибларны чакырып, Әлмәт шәһәрендә яшәүче, монда үзләренең эшчәнлеген алып баручы табибларны чакырып, шушы хатын-кызларыбызга актуаль булган темаларны ачыкладык дип уйлыйм. Ил өчен сынау килгән бу вакытта бер-береңә терәк була алу мөһим. Бу идеяны чараны оештыручылар да алга сөрә. Хәрби операциядә катнашучыларның якыннарын бергә җыеп, махсус штаб вәкилләре аларга кечкенә генә булса да бәйрәм ясаудан тыш бер-берләре белән танышырга мөмкинлек тә тудырды. Чөнки ни генә булса да бердәмлектә көч. Без һәр вакытта да үзебезнең яраткан бердәм әлмәтебездә шушы изгечләребезне башкарырга тиеш. Һәр бер чарада берләшү һәм шушы чын күңелдән оештырган чаралар, алар инде безнең халыкка зур бәхет иясе булып тора, чөнки безнең шәһәребезнең формуласы бәхетле әлмәт. Хәрби операциягә чакырылган ир-егетләрнең әниләрен һәм балаларының әниләрен шулай итеп бергә җыю, аларны берләштерә һәм бу авыр минутларда хәлләрен җиңеләйтә дип сан оештыручылар. Шуңа күрә мондый чаралар алга таба да дәвам итәчәк. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров әниләр көне алдыннан бер юлы 2 улы мобилизациягә эләккән әниләр белән очрашты. Бөгелмә муниципаль районында барлыгы 6 шундый гаилә бар. Алар өчен сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүчеләр чыгыш ясады. Яшь рәссамнарның күргәзмәсе оештырылды. Очрашуны әни җыр белән башладылар. Шәһәр мэры Ленар Закиров янына чакыру алган әниләр башкалардан аерылып тора. Аларның һәрберсенең 2 улы мобилизацияләнгән. Ольга Тихонованың уллары Иван һәм Владимир Кова десанты гаскәрләрендә хезмәт иткән. Ичке эшләр министрлыгында эшләгән һәм бер артлы мобилизациягә эләккән. С надеждой ждем, конечно, они не имеют права не вернуться оттуда. С победой. Они у меня патриоты. Мужчины, они не жалуются. У меня еще 2 замечательные снохи. Мы вместе ждем. Түгәрәк өстәл артына җыелучыларның барысында мобилизация мәсьәләләре берләштерә. Әниләр көне алдыннан шәһәр башлыгы бер юлы 2 улын озатучы әниләр белән очрашты. Бөгелмә муниципаль районында шундый 6 гаилә бар. Елена Герфанованың 2 улын ватан чакырган, ләкин әни бирешмәскә тырыша. Үзе җирлек башлыгы булган Новоалександровка авылында гуманитар ярдәмдә җыйганнар. Егетләрне шулай куәтләп торалар. Мы, жители, собрали небольшую гуманитарную помощь, мальчики просили. То есть мы там купили 2 бензопилы, 4 запасные цепи купили, масло для инструмента купили, все туда. Купили 20 пар носков, отправили, 2 пары перчаток. То есть ребята нам оттуда даже ответ прислали. Спасибо, фотографии. Махсус хәрби операциядә катнашу өчен мобилизацияләнгән иратлар илебезнең рәхмәтле уллары дип билгеләп үтте Ленар Закиров. Ул ассызыклаганча, Россиялеләрнең күпчелеге өчен ватан ана төшенчәсе белән бер мәгънәдә кирәк булган очракта һәркем аның чакыруын кабул итәргә тиеш. Конечно, сложные и непростые времена, но хочется хотя бы даже в этот сложный период просто с вами по душам поговорить, просто пообщаться, узнать, какие есть просьбы, какие есть пожелания.
Очрашуда әниләр шәһәр башлыгына көнкүреш кыенлыклар борчыган сорауларны бирә алды. Күрешү аралашу ахырында Ленар Закиров әниләрне әниләр көне белән котлады һәм бүләкләр тапшырды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалары өчен борчыла, аларның уңышына сөенә. Әниләр алар шундый була. Балаң 5тәме, 45тәме мөһим түгел, чөнки әни кеше өчен уллары һәм кызлары һәр чак бала. Бу хакта киләсе материалда героебыз да ассызыклый. Ләйсен апа Баһауетдинова 4 бала әнисе һәм 8 онык әбисе. Сарман районында туып үскән кыз 70 еллар элек Сөләйгә килен булып төшә. Биредә тормыш иптәше Илдус ага белән бергәләп балалар үстерә. Оныклар сөя. Гомер буе колхозда тиртүгә, сыер сава, дуңгызларга кадәр симертә. Хезмәт юлының күпчелек өлеше колхоз ашханәсендә аш пешереп үтә. Анда килгәнчә дә инде тормышка килгәнчә дә мин сыер савучы 7 ел эшләгәнем дигәндәй. Мине шул хөрмәттән 63 елда санаторияга җибәрделәр, Сочига. Чит илгә чыгу юк бит инде, иң шул Сочи иделек. Сочига бардым. Кечкенәдән үк барлык эшкә дә кулы ятып торган Ләйсен апа шигырьгә ярата. Өендә әле дә булса аның тарафыннан алды гөлле бизәкләр төшерелгән тастымаллар, мендәр тышлары саклана. Шәяндә шиге bunlar инде пенсиягә чыккачтан минем олы апа шигырьгә бигеста. Шуннан калгандырмы инде ул, оннан шигырьгә башладым. 1-2 мендәр төшкәнмендер. Заказ белән дә булай да Жаулыклар, ул япкычлар, ул япкычлар монда бик калмаган. Ул япкычларда бик күп чиктем мин. Тегеп, шигеп. Тик торасы килми бит инде ул, шул инде. Ләйсен апаның матурлыкка тартылган күңеле үзе белән яшәүче оныгы Алиядә дә кабатлана. Кыз сәнгать мәктәбендә укый, картиналар яза. Ә менә мәрхүм иренең Сәләте исә олы улының улы Ринатка һәм кызы Ризадага күчкән. Алар икесе дә музыка мәктәбен тәмамлаган. Әни кеше буларак ул балалары, оныклары турында озаклап сөйләргә ярата. Теләкләре дә үзенә түгел, нәсел дәвамчыларына юллана аның. Илләр көннәренең тыныч булуын теләр идем, мин апаем. Дөньялар тыныч булса, бар кешегә дә рәхәт була бит ул. Аннан барлык балаларыма саулык, сәламәтлек, киленнәрмә, кияүләрмә, оныкларыма саулык, сәламәтлек, тормышларын тагы яхшырак итеп алып барсыннар. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Yollarda Әлмәт районында янгын чыккан. 26 ноябрьдә 13 сәгать 40 минутта янгын сөндерү бүлегенә Иске Михайловка авылында гараж януы турында хәбәр килә. Алар килүгә үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр юклыгы ачыклана. Янгынның мәйданы 40 квадрат метр тәшкил итә. Аның сәбәбе ачыклана. Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясе тарафыннан тоннель профилактик операциясе узды. Ул машина йөртүчеләр тарафыннан юл йөрү кагыйдәләрен бозу очракларын һәм исерек шоферларны ачыклауны максат итә. Тоннель операциясе барышында 167 машина йөртүче тикшерелә һәм 11 юл йөрү кагыйдәләрен бозу очрагы ачыклана. Араларында иң күп очраган кагыйдә бозу куркынычсызлык кайшы эләкмәү һәм айнык түгел шоферлар булу. Дәвам итәбез. Әлмәттә Михаил Земляновны искә алдылар. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалап, шәхси үрнәге белән табигатькә якын буын тәрбияләгән әлеге шәхес хакында бик күп сөйләргә була. Ул Калабыз маршлар клубына нигез салган, аның үз җыелыр ноктасы булуга зур өлеш керткән. Күп санлы спорт чараларын оештырган Михаил Егоровичның арабыздан китүенә 2 ел булды. Поэтому не просто вспоминать когда-то, мы помнить их должны всегда. Калабызның Айсберг клубына 46 ел элек нигез салына. Шуның соңгы 2 елы Михаил Егорович Земляновтан башка дәвам итә. Шулай да биредә аның аяк эзләре саклана. Аның якты рухы яши. Землянов истәленә багышланган кичә дә Айсберг клубы бинасында булды. Бирегә килгән һәр кеше аның белән шәхси таныш, күп еллар бер сукмактан, сәламәтлек юлыннан атлаганнар. Ул кешеләр өчен яшәгән кеше булды. Булып чыкты. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле үземнең аның белән танышуыма, шуңа аның бик күп киңәшләре. Әйтәм бит, без аннан соң дуслашып та киттек, бер-беребезгә бәйрәмнәрдә, көз көне һәр вакыт без очрашадыр инде. Зәйр районында туып үскән егет Әлмәттә урта мәктәп, нефть техникумын, Ленинград тау институтын тәмамлаган. Әлмәт нефть идарәсе стипендиаты булып Леногорск каласында эшли башлаган. Нефть сәнәгате өлкәсендә 40 ел хезмәт куйган. Кичәдә катнашкан кызы Ольга ханым сүзләренчә, Михаил Егоровичка күңел төшенкелеге хас түгел. Ул хыялланырга һәм хыялларын тормышка ашырырга яраткан. Прощайте, вы прощайте, писать не обещайте, но обещайте помнить и не гасить костры. Да после восхождения
Долущей горы, да после восхождения Долущей горы. Кечкенәдән салкын суда коенып чыныккан 60-нчы еллардан башлап альпинизм белән ныклап шөгыльләнә башлаган Михаил Егорович Советлар Бөек Октябрь революциясенең 50 еллыгы уңаеннан илнең 2000 ярым орты гражданины арасында Эльбрус биеклегенә күтәрелә. 50 елдан соң күтәрелешне кабатлыйлар. Беренче төркемнән нибары 23 кеше җыела. Араларыннан Михаил Землянов кына биеклекне кабат ала. Бу һәм башка истәлекләр Землянов истәлегенә багышланган китапта дөнья күрде. Михаил Землянов Кодекс чести басмасының авторы журналист Анастасия Вакатова. Үзе дә Земляновның фикердәше булган Анастасия Михайловна бу китапка күңел җыласын салып эшләгән. 40 еллык хезмәт стажы булган нефтче, гомерлек юлдашы спорт булган күпләргә үрнәк шәхес. Михаил Земляновның тормыш юлы үзе берничә томлык китап булырлык. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Регуляр чемпионатның 2нче яртысын Нефтяник Воронежның Бураны белән очрашудан башлый. Бер атнайлык Әлмәт хоккей командасы 2-1 исәбе белән җиңгән иде. Беренче 20 минутлык бус хуҗалары өстенлеге белән уза. Уенның 7нче минутында Максим Кореневский кунаклар капкасына беренче алканы кертә. Матч уртасында һөҗүмче Ислам Хасанов 2нче шайбаны кертә. Тәнәфескә кадәр Буранның калышуын Дмитрий Вазовик киметә. Уенның 3нче өлешендә Ярослав Альшевский 3-1 исәбен урнаштыра һәм Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы кабат Воронежның Буран командасын җиңә. В первую очередь хотел бы поздравить соперника с победой, хорошая обученная команда. Беренче чиратта көндәшне җиңү белән котлыйсы килә. Яхшы әзерләнгән команда. Біз җитди әзерләндек, авыр уен буласын белдек. Көндәш ягыннан бик көчле беренче период. Без моңа әзерләндек, ләкин әзерлегебез җитмәде. К этому готовились, но не до конца оказались готовы. 15-21 ноябрьдә Сочида тэквондо буенча Россия беренчелеге һәм чемпионаты узды. Призлы урыннар өчен көрәшергә Россия Федерациясының 53 субъектыннан 2100-дән артык катнашучы килгән. Анда Әлмәт спортчысы Якупов Артур да катнашып, лаеклы беренче һәм икенче урыннар ала. Шулай ук аңа беренче разряд бирелә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Бирамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.